Йөрәгемне зинһар, зинһар, зинһар яралама. Яратмыйм дип миңа кабатлама. Син бит минем өчен шин мезгелем. Сине уйлап, үтә көнем, төнем. Сине саям, эзләп саям сине. Янарыма тизрәк килче инде. Гомеремне синен башка иркем күрә алмыйм. Сине белән бергә булганымны яхшы аңлыйм. Жан кисәгем минем, бәгърем, мине чәчәк түгел. Тик син кирәк, сиңа таба тарта минем күңел. Нишләсәм дә сиңа илтә юллар. Мине хәзер җитми синең куллар. Күзләрендә күрәм мәхәббәтне. Алар мине бәшә кебек, таптым бәхетемне. Көйләрсез һич тә яшәй алмыйм. Синең белән бергә була амным яхшы аңлыйм.